Беләсезме, бүген кызлар кем белән очраша? Олимпиада җиңүчесе Гөлнара Галкина Самитова белән. Ул әле генә Кисловодскидан кайтып төште. Озак көттеләр кызлар бу көнне. Кичкенә кыз Алина да үсеп беткән. Гаиләнең ничек яшәвен алтын балык кызлары күреп кайтты. Бар бит кешеләр күпме тырышып теләкләренә ирешәләр, зур җиңүләр яулыйлар. Менә мәсәлән, әлеге кубокны алу өчен дә күпме йокысыз төннәр, тренировкалар, ихтыяр көче һәм күпме сабырлык кирәк булган, шулай бит Илсия. Кой берәүләр ярты юлдасына, тормыш авырлыгына бирешә, югала. Кубокның иясе татар кыз икән, онытма Гөлия. Безнең татар хатын-кызлары гына авырлыкларга бирешми шулай. Гөлия, синең кулда минем беренче кубок. Унышларым минем шуннан башланды инде. Бу беренче кубок Татарстанда алынган. Сиңа Гөлнаранда ничә яшь иде? Мин 14 яшьлек кыз булган идем. Менә бу Пекинда алынган алтын медалем. Чын алтын медаль. Мин бәхетле бүген, Гөлнара. 2008 елда Пекинда узган Олимпиадада каршылыклы йөгерү буенча, яки инде сезнеңчә спортсменнарча әйткәндә, степлшизда син рекорд куйдың. Әле бүгенгедәй хәтеремдә үзебезнең Татарстан флагын күтәреп йөгергәндә, яшьлек күзләр аша сиңа бер горурлык хисе белән карап утырган идек. Менә әйтәле Гөлнара, шул вакытта әлеге зур җиңүдән соң син иң беренчеләрдән булып кемгә шалтыраттың? Иремә Антонга, ул да легкий атлет. Яшьтән җигерә башлаган идем. Менә бу нәтиҗәсе. Бу кубокны Грециядән алып кайттым. Гөлнара, шундый зур кубок ничек алып кайта алдың аны? Самолет белән. Менә бу иң зурысы алып кайттым Мәскәүдән. Бигрәк авыр. Нәрсә өчен бирелде бусы? Вызов России. Бу кубок минем кызным Алинаның беренче кубок. 2012 ел бу елгы кубок бит бу, шулай ук. Син 10 яшьтән йөгерә башлагансың, Гөлнара. Кызың инде 2 яшьтән үк, миңа калса кызың уздырачак сине. Гөлнара, бу нинди кроссовкалар? Бу кроссовкалар именной, аны ясадылар Олимпиададан соң, Пекиннан соң. Пекиннан соң. Киеп йөгерә алдыңмы аны? Юк, минем размер түгел, бәләкәй. Гөлнара, Пекинда алган әлеге алтын медалеңа гел дә кулдан төшерәсем килми минем. Әйтәле, менә бу елгы Лондон турында да сөйләшеп алыйк әле. Бу елгы Лондонда менә ни кызганыч, финишка ни бары 600 метр калгач, Гөлнара, син дистанциядан төштең. Нәрсә булды, нәрсә җитеп бетмәде? На Олимпиаду я поехала с травмой, у меня болела стопа. Поэтому очень много тренировок было пропущено после чемпионата России. Я добралась на Олимпиаду, и после чемпионата России не могла делать полноценные тренировки. Но я сейчас поменяла тренера, я сейчас тренируюсь в новой группе. И я надеюсь, что все при хороших тренировках все у нас сложится в 2013 году на чемпионате мира. Бүлмә тулы кубоклар, медальләр һәм шулар янында менә хайваннар, кошлар, картиналар. Гомумән табигатьне яратасың ахры, Гөлнара, шулаймы? Бу картинаны мин 3 атнада эшләп куйган идем. Ул тренировкалардан соң ял бирә миңа. Дөнья чемпионнарын әнисе нинди ризыклар белән сыйлый? Әллә Гөлнара балык яратамы? Нык балыкны бик ярата. Гөлнара гына түгел, бөтен семьядагы балык яраталар. Ризыкны бусы ашамыйм, моны ашамыйм дип тормый. Кроме гороховый бурчак ашы ярата. Ул сезнең ел әйләнәсе тренировкаларда. Кайткан вакытта да аның ял итәргә бер 3-4 көн генә бирелә. Менә шул вакытта сезне тәмле ризыклар белән сыйлаганы бармы соң? Гомумән пешерә беләме ул бер нәрсә дә булса? Голубцы пешерә, котлетлар ясый, кыймаклар пешереп, бөтен ризыкны да ясый. Бәлешен дә пешерә, кыстыбыен да пешерә.
Асия апа, син үзең дә бит әле кичкенә чактан ук йөгергә яраткансың, чаңгыда шугансың. Син хәтта малайлар куып тота алмаган. Менә мин үзем дә чаңгыда шуарга яратам. Менә хәзер чыкканыгыз бармы соң шуарга? Хәзер генә чыккан юк инде лыжыга. Хәзер уже картаю да җиткәндер. Йөгерүне хәзер көннең буенда йөгерәбез инде, дөресен әйткәндә. Бала белән Кичкенә вакытта ул Гөлнараны шулай түгәрәкләргә биргәч, аларда бик күп бит шөгыльләнүләр була име. Елап кайткан вакытларда булгандыр, әни бүтән бармый мин анда дип. елап кайткан чаклары бердә булмады. Әйтәм, бөтенесе менә бергә ниткәннәр, тренироваться иткәннәр бөтенесе ташлап бетерде. Безнең кыз ташламады инде. Кыз җигерде, авыр дип кайгырмады, авыр дип бердә үкенмәде. Авырлы җөргән вакытта да көннәр буе җирүдә идек. Урамга чыгып китәдек, 20 километр җөреп кайтадык кыз белән көнгә. Җигермәде, җигермәсә дә кызу җирү белән булдык. Әллә кызы шуңа ошаган? Кызы да шуңа ошаган, кичкә керсәк, җигерә, каршылыклар аркылы сикерә җигерә. Менә кызлар кишер. Искәндәр абый, менә сездән дә сорыйсым килә минем. Гөлнара, сезгә булышамысың? Әллә кайткач, менә шулай аш-су артында гына табын әзерләп кенә утырамы? Урамга чыкканы бармы сезгә булышырга? Булыша. Жер казырга булыша. Үләннәрне тырма белән кашаганда кирәк була. Ярар, мен суган торабай. Яхшы. Асия апа, менә сезнең белән сөйләшкәннән соң шул исемә төште. Сез үзегез йөгерешче булгач, кызыгыз да йөгерешче булган әйеме? Менә минем әнием дә кичкенә чакта, укыган вакытта дип сөйли торган иде, инде трамвай йөртүче буласы килгән. Бер көнне трамвайда трамвай йөртүче булырга укыган бер кызны очраттым. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Tongdan quyosh bilan birga ko'p tramvaylar shaba qolada. Bir tramvaychi yap-yosh qiz bola, sog' bo'ling'iz vagon qo'zg'ala. Tanishambali deb oshig'am yonima, kutib tur ozg'ina ay qiyo qiz bola. Җитештем дигәндә ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Көне буе аякларыбыз арып китә торгандыр әйме ирем? Без көне буе эшләмибез бит, без сменалар эшлибез. Алай утырып та торган вакытлар була, гел йөреп тормыйбыз. Кондуктор булып киткәннән эшлисезме соң? Юк, мин августтан гына эшлим әле. Августтан. Укыдыгызмы аның өчен ничек? Кондукторга укымыйбыз, укыйсы юк инде аңа. Но өйрәтәләр инде барыбер, наставникларыбыз бар безнең, алар инструктажлар үткәрәләр, өйрәтәләр. Беренче сменадан соң без укыйбыз әле, водительгә укыталар безне. Трамвай йөртүчегә? Трамвай йөртергә укыйбыз хәзер, дәрескә барабыз менә эш беткәч. Сәгать 3-4 хәле укыйбыз. Кайда укыйсыз? Депода укыталар. Уку безнең 67-нче лицей белән берлектә бара. 10 ай укыйбыз, 1 ел студент. Бездә 1000-нән артык кеше эшли. Шуның 300-ы водительләр тәшкил итә. Водительләр арасында безнең бөтенесе дә хатын-кызлар дип әйтерлек. 67-нче училище белән бик яхшы эшлибез. Алар инде безгә хәзер 7-нче группа водительләр әзерлиләр. Ул инде матур яшь кызлар, алар бик яраталар үзләренең һөнәрләрен. Киләләр монда эшкә кондуктор булып алдан. Аннары инде алар предприятиегә ярашып инде водительгә укыйлар. Музейда бөтен тарих күрсәтелгән безнең монда. Бөтен шартлар тудырылган. Безгә укырга, эшләргә килсеннәр. Сидоровка бистәсендә урнашкан 67-нче һөнәр лицейында трамвай йөртүче белгечлегенә укырга мөмкин. Уку өчен барлык шартлар да тудырылган. 20 яшьтән 35 яшькә кадәр булган яшьләр кабул ителә. Укырга керер алдыннан барлык укучылар белән дә әңгәмә уздырыла. Укулар
түләүсез. Укучыларга стипендия түләнә, уку дәврендә тулай торак белән урын бирелә. 7 ел укыту дәврендә безнең горурланырлык фактларыбыз бар. Мәсәлән, 2нче төркем трамвай йөртүче төркемендән Ханнанова Светлана Түбән Кама шәһәрендә узган ел бөтен Россия күләмендә 2нче урынны алды. Бүгенгесе көндә һәр укучы, укып чыккан, лицейны бетергән укучы хезмәт белән тәэмин ителә. Бүгенгедә хәтеремдә октябрьнең 1нче көннәре 1нче трамвай деподан Сидоров хәтта йөри башладык. 1нче керүем кабинага кереп утырып, 1нче хисләрем иртәнге кояшның матур булып, кызыл булып чыгулары менә иң беренче без күрәбез водительләр. 18 яшьтә килгән идек. Эш әлбәттә бик авыр. Яшь чакта кызык инде. Кайчакны пейрзага хәтле барадыр, ризга хәтле барадыр та, кар яуган буладыр. Бөтенләй кар басып киткән. Трамвай 1нче трамвай туктаган. Ишекләре ачылмый, форточкадан кешеләр төште. Ана 2 трамвай тагылдык та кайтып киттек арт белән. Ул вакытта алай юлны чистарту юк иде. Хәзер генә ул юл асфальт кебек, чип-чиста. Шундый вакытлар да булды инде менә. Төрле чак булды. Элек тә авыр инде. Элек кыш салкын иде, хәзерге кебек түгел. 40 градуста да утырадыр, 36 сәгать төне буе да кунган чаклар бар иде. Контактниклы системалар өзелеп, мин үземнең эшем белән бик канәгать. 40 ел эшләүемнең күрдем, ветеранскием бар. Урготный белән пенсиягә чыктык. Укучыларга телим түземлек, игътибарлык. Ни өчен соң трамвай йөртүчелеккә укырга кирдегез? Водительләр 15 ел стаж булса, водитель стажы булса, льготный пенсиягә чыгалар, 50дән. Уяга да бар. Аннан соң трамвай бит ул экологический транспорт инде. Табигатьне пешератмай, нитмей. Һәр вакыт востребованный. Әле менә тагын яңа ветка төзелеп бергә маташалар. Яңа ветка булачак. Уже 13 елдан уже проектта бар. Сырга перекрестокка. Кайсы проспектлар аша китәчәк инде ул? Ул 16-дан Сырга аша 50-ка туры чыгарга тиеш. Миңа бу ушуй кешеләр белән аралашабыз. Киләчәктә әле мине трамвай кабинасында күрерсез әле. Алла берсә, сезгә утырып йөрергә насип булыр әле, әйме? Амин. Шайтан булдыра алмаганны хатын кыз булдыра диләр. Менә мин сезгә бүген балалар өчен мороженый бизәп күрсәтәм. Алабыз шундый бер фужер. Астына куябыз персик. Әйләндереп. Әз генә өстибез аның сиробын. Өстенә алабыз мороженойдан шундый шариклар. Üstüne koyarız yumru şarik. Şulay ettirip. Hazır onlardan şibi yasayız. Onun üstüne koyarız kikrik, burun, kanatlar koyarız, kuyruk. Bu çeşekler indi yasalgan wafleden yasalgan çeşekler. Onlar satılır magazinde satılır. Onun çeşeklerini ortaga keseriz de yasayız. Kikiriklerin, burunun, kanatların ortasını alıp bunu gözler yasayız. Şulay ettirip. Bizeybiz miyatı bilen. Bu kırı, bu jirin. Bizeybiz jilek bilen. Jilekni ortalay bulup, şulay ettirip, motor ettirip koyarız üstüne. Şulay ettirip siroп bilen üstün sibip çıkabız. Buna şunday bilekey gene motorna şibi kelip çıktı. Bizning bolalar için morojenimiz hazır. Buni har kim qizig'i boshar. Менә заманай Гөлнара. Хәзер
Кичкене генә балалар да планшет белән уйныйлар. Замана кая илтә балаларны, әлбәттә. Молодец, Алина. Гөлнара, син сборда булганда, тренировкаларда булганда, Алина кем белән кала? Мин Алинаны 5 айлык вакытта калдырган идем. Әбисе белән, бабайы белән, әтисе белән. Алар аны карыйлар. Кыз белән Skype буенча сөйләшәм. Гөлнара, билгеле менә без күзәтәбез, спортсменнар алар бердә бизәнми. Шулай да хатын-кыз булып каласы килә бит инде әлбәттә. Җирчекларны яшерәсе килә. Менә төрле моторлык салоннарына йөрисеңме, төрле маскалар кулланасыңмы? Гомумән менә ничек син бизәнергә яратасыңмы үзең шәхсән? Спортсменнар саунага йөри. Саунага мотор күренер өчен. Гөлнара, спортзалдан тыш менә синең киенү стилең нинди? Мин мотор күлмәкләр кияргә яратам. Менә ирем Антон кайтып җиткән. Исәнмесез, Антон, тагын бер кат. Антон, белүемчә, сез Франциядә танышкансыз. Мы познакомились в 2003 году на чемпионате мира по легкой атлетике в Париже. Без 2003 елда Парижда җиңел атлетика буенча уздырылган бөтен дөнья чемпионатында таныштык. 2 көн элек кенә бергә яши башлавыбызга 8 ел булды. Аны билгеләп үттек. Үзең иншаллабызда балаларга җиңел атлетика буенча дәресләр үткәрәсең, шулаймы? Мы решили, что я со спортом большим завязываю и начинаю работать в тренерской деятельности. Әйе, уйлаштык та 4 ел элек мин зур спорттан китәргә булдым. Үй төзедем һәм төркем җыеп балаларны шөгыльләндерәм. Яршаллы кызы Гөлнарага алда тагын да зур уңышлар насип булсын. Җылы өйләрендә һәрвакыт шулай сөекле ире, яраткан кызы, әти-әнисе каршы алсын. Түгәрәк гаиләләренә исәнлек, саулык телибез. Шаллыбыз данын күп тапкырлар яңгыратыр әле ул. Гөлнара Галкина, Сәмитова.